Республикада халык җыеннары дәвам итә. Авылларда яшәүчеләр хәл итәсе проблемалар буенча тәкъдимнәрен җиткерәләр, үзара салым җыюның күләмен билгелиләр. Актаныштан репортаж. Райондагы 26 авыл җирлегендә 87 авыл исәпләнә. Халык җыеннары зур активлык белән үтә. 20 ел вакыйгаларга бик бай ел. Җыенның 75 еллыгы. Тасып төзелүгә 100 еллык. Бу вакытта безнең Yerli Sovet сайлаулар була сентябрьдә. Республика президентын сайласы була сентябрь айында. Перепись населения үткәрәсе бар. Мөһиме үзебезнең районыбыз төзелүгә 90 ел, Актанышның үзенең 310 еллыгын без билгеләп үтәргә планлаштырабыз 2020 елда. Район җитәкчелеге Киров авылы җирлегенә керүче Олы Имән авылында 83 яшьлек Рәҗидә апа Юнысованың хәл әхвален дә белеште. Актаныш агрофирмасына керүче авылда яңа тирәчелек фермасы сафка баскан. Дәүләт программалары булыша, шуңа күпләп мал асраучылар да бар. Сыер алган шыракта 400 меңгә хәтле акча бирергә мөмкин, ә инде 5 сыер алган вакытта ул 200 меңгә хәтле 200 мең акча бирелә. Сыерлар асрайбыз, Алла бирсә, күбрәк итеп, не алдык, жер алдык көтүлектән, җирдән, теге яктан. Киров авыл җирлеге башлыгы Илфа Гаянов халык алдында үзенең беренче хисабын тотты. Әлеге вазифага кадәр ул Актаныш агрофирмасының Киров бүлекчәсен җитәкләгән. Авыл башлыгы буларак та халык аны яратып кабул иткән, ышаныч белдергән. Халкы белән бик матур эшлибез, игътибарлы, ихтирамлы халык. Ләкин яхшы башласаң да рәхмәтле. Республика башлыгы тарафыннан да, район башлыгы тарафыннан да демографик хәлне болай барса, айныш бара бит инде ничек тә яхшыртырга. Моның өчен бер генә юлы бар аның. Бик гади ул. Бернинди математикада эшләсе юк, бернинди географиядә өйрәнәсе юк. Авылда яшь гаиләләрне җибәрмәү, булдыру, аларга кайтарту өстендә эшләү һәм аларны йортлар белән тәэмин итүдә булышу. Быел 797 мең сум үзара салым акчасы җыярга килешкәннәр. Шуның 400 мең сумы җыелган инде. Җаваплы урыннарда эшләүчеләр халык фикерләрендә исәпкә ала. Бер төрле сорау, в основном, менә перерасчет, пенсиялар индексациялау инде, эшләгән пенсионерлар буенча сораулар, у нас материнский капитал буенча бик күп сорау булды, ничегрәк була, да пока постановление, конечно, кабул ителмәгән, но бүгенге көндә менә материнский капитал буенча вроде аңлаешлык бар инде. Бу январь аеннан безнең 3 яшендә, хезмәт яшендә икән кеше, икесенең берсенең яшенә дә карамыйнча, без пенсиягә кадәр булган кешеләрнең, әгәр дә инде аның бүгенге көндә торак проблемасы бар икән, бу кешегә без ярдәм итәләбез. Киров авылында Мәрьям һәм Алмаз Сабитовлар гаиләсендә тәрбияләнүче балалар районнан килгән кунакларны милли киемнәрдән туган телне җырлап каршы алды. Үрнәк гаиләне Актанышта гына түгел, Татарстанда да яхшы беләләр. Алар быел авылда зурлап, казы мәсе уздырып та күпләрне сыкландырды. Актаныш муниципаль районы мәгълүмат үзәге ярдәме белән Фәнис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары.